Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бүген татар халкының күренекле дизайнеры, никах күлмәкләре дизайнеры Гөлназ Мөхәммәттә кунакта. Гөлназ ханым, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, хөрмәтле YouTube караучылар. Гөлназ, сезгә берничә сорау бирәсебез килә. Алар инде безнең тыңлаучыларыбыздан килде. Никах күлмәкләре модасы ничәнче елларда барлыкка килде? Никах уку бит инде күптәннән бар, әмма аны айрым ассызыклап күрсәтү бер 15 ел элек. Аның әһәмияте бик тә нык артты. Үзебезнең халкыбыз арасына дин керә башлаган көннән үк никах ул шундый нәрсә, аны халыкка белгертеп укырга кирәк. Мәсәлән, кияү кәләшне алганын күрсәтеп туганнарга һәм күрше-күләнгә, башка кешеләргә дәлил булып тора ул никах. Һәм ул шул никахка бит инде кунаклар җыела. Бу күренекле матур тантана бит инде күңелле, матур итеп уздырылга тиешле бәйрәм. Яңа күлмәкләр элеккеләреннән нәрсәсе белән аерыла дип уйлыйсыз? Без бит инде мөселман модасы фестивален оештырган кешеләр, мәсәлән, Наилә ханым Җиһаншина оештырган иде аны. Мин аның ярдәмчесе, һәрвакытта ярдәм итеп фестивальләр оештыруда катнашкан кеше, модалар белән һәрвакыт танышып барган кеше буларак шуны әйтер идем. Элекке вакытта шалбар белән туникалар да модада булып алды. Әйтик, юка гына жаккард атласлар модада иде. Аннан соң жаккардлар модага керде. Хәзер инде атласлар, менә әйтик, менә шушындый атласлар модада. Шулай ук фатиннарда кулланыла. Атласлар инде безнең менә шушы рәвешле чигелә. Бисара менә булар кулдан Бу бисарларны сез үз кулларыгыз белән булар эшлисез. чигелгән, кулдан менә булар башта эшләнелгән. Менә әйтик, карыйк инде. Бер күлмәкне менә бисарлап, матурлап эшләү вакытны күп аламы? Әлбәттә. Сезнең бер күлмәккә вакыт озак узамы? Кайсы күлмәкләргә? Ике көн. Бер көн, ике көн, 3 көн. Бу инде нәкыш, әйтик инде, менә бу кружева русчасы, татарчасы нәкыш. Нәкышнең ни рәвешле булырга тиешлеген үзе дизайнер белә һәм күпме вакыт киткәнлеген ул үзе белә инде. Әйтик, нирәк булган сайын, катлаулырак булган сайын, Шарфлар да бар. вакыты без туры китерәбез. Вакыт инде күбрәккә китә. Менә ул аның тисенә килгән, күрәсеңме, атлас, һәм бу структурасы белән анарга туры килә атласка. Күрәсеңме, бу шарфта. Менә мондыйлар да, безнең менә фотолар да бар инде. Хәзер менә безнең шушы булып тора, бу кыйммәтлерәк вариантлар. Менә никах күлмәген сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Никах күлмәген сайлаган вакытта, менә бу төс миңа ошый, менә монсысы, менә диеп кенә түгел. Әйтмим, менә кайбер кешегә ошаган төс бигезенә килешеп тә куярга мөмкин. Шулай ук бит инде менә хәзер төрле модельләр бар. Соңгы вакытта әйтик инде баскалар бик модада түгел. Кайда ул күлмәк баскыдан? Менә басканы күрсәтим әле. Әйтегез. Хәзер инде күрсәтәм. Менә ул безнең баска. Менә шушындагы баска дип атала. Бу модада түгел хәзер. Бу хәзер модада түгел. Шулай ук безнең менә булар хәзер бик киң таралган, яратып кия торган күлмәкләр. Атластанмы, нинди материалдан Булар эшләнгән? барсы атлас. Шулай ук менә Ниагара бар. Анысы инде югарак. Менә бу да модада. Анысы җәйгәрәк вариантлар инде. Кемдер инде гадиерәк. Аннан соң да киргә мөмкин булган күлмәкне сайлый. Менә андыйлар өчен менә мондый Ниагараларны тәкъдим итәбез. Аларның төрле төсләре бар. Әйтик, менә мондый борчак, вакытына сибелгән борчак. Бу да кунаклар да, шулай ук кәләшләр дә яратып кия мондаларны. Балалар әле никахтан соң да бәйрәмнәрдә киергә көндәлек Иконом вариант дип атала менә булар. Иконом вариант кем инде
экономныйрак уздырырга тели никахын, алар өчен менә дигән вариантлар бар. Ә менә әтиәниләр, кода-кодагыйлар никахка ничек әзерләнә? Алар нинди киемнәр, нинди төсләргә игътибар итәләр? Менә сез кәләпүштә тотып торасыз, Әйе, түбәтәй. кәләпүш тотып торам менә нәрсәгә? Менә шулайрак инде. Мәсәлән, нинең кәләшнең әйтик, кәләшнең күлмәге алсу төстә ди. Аның хәзер инде шуның өчен нәрсә күбрәк кәләш белән әни кеше, кәләшнең әнисе әйтик. Кәләшнең күлмәге белән әни күлмәге бер-берсе белән матур булып торырга тиеш. Әйтик, кәләшнеке алсу булса, әни кешенең дә шушы алсу төскә якынрак бер күлмәге булырга тиеш. Һәм кодагыйларның түбәтәйләре дә шул төстә Әйтик, менә булырга тиеш. карыйк әле. Менә шушындый төсләр, әни белән кәләш янында. Һәм икенчедән әйтик инде, тагын кәләшкә якын иттереп шундый ук төсләр сайлаучы кәләшнең дус кызлары да бар. Хәзер әйтик инде кияү турында. Кияү кешенең яшьләр күбрәк шулай киенә инде. Кияүдә, мәсәлән, бу алсу төскә сыйрыйрак төс якын бара, әйме? Саргылт төс. Әйе, саргылт төс. Менә саргылт костюм, шалбар, ак күлмәк яки алсу күлмәк. Башка инде киергә була шушындый әйтик, кызгылт төскәрәк, түбәтәй. Менә бу төскә, менә бу яңа безнең моделебез. Кара зәңгәргә, әйтик, кара зәңгәр түбәтәй. Кара зәңгәр төс бит инде ул сырый безнең кимеш төсне. Менә әйтик, менә шушы күлмәкне кигән кызны анарга кирәк була бит инде алкалар, башына таҗлар. Без сайлыйбыз инде кимеш төстәгеләрне. Бу күбрәк менә бу төс кыш төсе. Чөнки безнең кәләш кияүләр бит инде истәлек яраталар. Әйтик, Инстаграмнарга, социаль челтәрләргә үз рәсемнәрен күрсәтәселәр килә дусларына. Кыш фонында, ак карда менә бу күлмәкләр бик матур күренә. Гөлназ ханым, димәк, җәй көне, кыш көне төсләр алмашына, шулаймы киемнәрдә? Әйе, кыш көне күбрәк әйтик, ак, шулай ук кара зәңгәр, ачык зәңгәр һәм инде мята төсе. Шулай ук менә әйтик инде, менә бу төсне күрсәтеп алыйм инде сезгә. Менә бу диңгез төсе. Көн төсе дип әйтергә мөмкин. Менә бу кышкы төсләр. Тагын бер төсне күрсәтәм сезгә. Мята төсе дигәнем бит инде. Менә мята төсе. Бу да кышкы төс Әйе, бик матур төсе. Һәм тагын сезгә күрсәтәсем килә. Һәр вакыт кышында, җәендә киергә мөмкин булган төс ул безнең мөселман төсе. Нинди төс дип әйтәсең? Яшел төс. Яшел төс, әйе, дөрес. Менә ул безнең. Менә ул. Бик матур. Әйе. Һәм аларга туры килгән безнең яшел түбәтәйләребез дә бар. Биредә безнең көмеш төсендә, шулай безнең алтын төсендә, менә алтын төсе бит инде, алтын төсендә түбәтәйләребез дә бар. Гөлназ ханым, бәяләр белән дә таныштырып китсәгез? Әйе, бәяләр безнең эконом әйткәнем бит инде, эконом варианты инде ул безнең 2000 дән башлап. Инде иң кыйммәтлесе ул безнең шлейф. Күрсәтегез әле адлы күлмәкне. Нидән шлейф инде? Чөнки анда шлейфка безнең бик күп китә материал. Һәм бизәлеш анда бик күп. Алар инде безнең 12-13 меңнәр тирәсе. Менә, күрәсезме? Алалармы? Әйе, әлбәттә. Менә, күрәсезме, ничек эшләнелгән? Кулдан эшләнгәнме? Әйе, булар һәрберсе кулдан эшләнгән. Шуңа күрә дә иң кыйммәтлесе ул безнең нәкышләр. Нәкышләрне эшләү кыйммәткәрәкче. Шуңа күрә күлмәк бәясе дә шул нәкыштән тора инде. Нәкыш бәясеннән. Рәхмәт сезгә, эшләрегездә зур уңышлар. Рәхмәт ясын.